Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Пиротехник эшләнмәләр сатучы сәүдә нокталары игътибар үзәгендә Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. Ярышалыда бер эшсезгә 3тән артык вакансия туры килә. Шәһәребезнең мәшгульлек үзәге 2019 елны нинди күрсәткечләр белән тәмамлый. Икеләтә шатлык. Игезәк балалары туган 4 гаиләгә тантаналы төстә туу турында таныклыклар тапшырылды. Пиротехник эшләнмәләр сатучы сәүдә нокталары гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренең игътибары үзәгендә 20 декабрьдән 8 гыйнварга кадәр Татарстан Республикасында янгынга каршы махсус режим кертелә. Рейд барышында нинди хукук бузулар ачыкланды һәм пиротехника кулланырга мөмкин булган урыннар турында алдагы сюжетта. Бу кибет яңа ел бәйрәмнәрен үткәрүгә ныклап әзерләнгән бирдә теләсә инде пиротехника эшләнмәсен сатып алырга мөмкин. Мондый сәүдә нокталарында эшләүче сатучы янгын куркынычсызлыгы буенча укулар узарга һәм гадәттән тыш хәлләр очрагында ничек эш итәргә кирәклеген белергә тиеш. Шулай ук клиентларга куллану буенча инструкцияны аңлатып бирергә кирәк. Имеет право покупатель спрашивать сертификат на продукцию? Да. То есть на любой фейерверк, который я сейчас выберу, вы мне покажете сертификат, да, получается? Вот покажите мне, пожалуйста, сертификат на тот фейерверк, который я вам показала. Вот сколько вот занимает процесс времени, чтобы его найти в среднем? И часто ли спрашивают покупатели? Обычно не спрашивают. Бу сатып алучының иң беренче хатасы һәрбер пиротехник товарга сыйфат сертификатын сорарга кирәк. Бу үзенә күрә гарантияны тәэмин итә. Әмма куллану кагыйдәләрен үтәү шартлары да бик мөһим. Безнең очракта сатучы күрсәтелгән товарга сертификат күрсәтә алмады. Бу закон бозу. Сатучы аңлатуынча, ул бар тик аны бастырып кына чыгармаганнар. Когда мы ставим фитилек, поджигаем его на вытянутой руке, и лучше всего это делать бенгальским огнем, потому что это безопасней. И сразу же после того, как фитилек мы зажгли, мы отходим на 20-30 метров. Это самое главное правило. Ни один пиротехнический товар мы не должны держать в руках, кроме бенгальских огней. Кибеттә барлык тиешле куркынычсызлык чаралары да үтәлгән, янгын сигнализациясе урнаштырылган, янгын сүндерү җайланмалары бар. Тик шулай да хукук бозулар күренә. В ходе рейда были выявлены такие нарушения, как огнетушители стоят не в положенном месте, проинструктировали персонал, продавщиц магазина, после чего нарушение было устранено. Но есть одно отступление: сертификат соответствия на продукцию пиротехнических изделий вышли, срок годности истек. Кагыйда бозуларны төзәткәнчегә кадәр әлеге пиротехник продукцияны сатудан алырга туры киләчәк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре шәһәрдәшләргә янгынга каршы махсус режим вакытында пиротехниканы махсус билгеләнгән урыннарда гына кулланырга мөмкин дип искәртә. Әлеге урыннар шәһәрдә 3 җирдә урнашкан. Шәһәр пляжы янында, Үзәк Чыршыдан ерак түгел Җиңү паркында һәм төзүче стадионы артында. Кагыйдәләрне бозган өчен гражданнарга 4000 сумга, вазифат затларга 30-га, юридик затларга 500 000 сумга кадәр штраф каралган. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәр прокуратурасында торак йортларда газ җиһазларын куллану куркынычсызлыгын тәэмин итү мәсьәләсе буенча утырыш узды. Быел 166 меңгә якын фатирга техник хезмәт күрсәтү планлаштырылган. Агымдагы елның 1 декабрьне шуларның 845-енә чаллы газ хезмәткәрләре керә алмаган. Нәтиҗәдә административ хукук бузу турында 34 беркетмә төзелде. 16 милекчегә кисәтү ясалды, 18 мең сумлык штраф салынды. Кагыйдә бозулар җиһазларның төзек булмавы, вентиляциянең дөрес эшләмәве аркасында кайбер фатирларга газ бирү туктатылган. Идарәче компанияләргә фатирларда вентиляция каналларын өстәмә тикшерү кирәклеге турында 110 хат җибәрелгән. Фатир хуҗаларына газ тоташтыру белән бәйле җиһазларны алыштыру кирәклеге турында 12 меңнән артык күрсәтмә юлланган. Чаллыда илдә халыкны эш белән тәэмин итү хезмәтен реформалаштыру буенча пилот проекты гамәлгә ашырыла. Хәзер шәһәрнең мәшгульлек үзәге Россия эше кадрлар үзәге дип аталачак. Биредә шәһәрдәшләргә вакансияләрдән тыш конкрет тормыш ситуацияләрен һәм эшмәкәрлеккә кагылышлы сорауларны хәл итү буенча хезмәт күрсәтү комплексы да булдырылачак. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Дания Мингалёвага 37 яшь, ул күп балалы ана, соңгы 3 елда трамвай йөртүче булып эшли. Хәзер ул эштән китеп бала чак хыялын тормышка ашыру үстендә эшли. Дания Мингалёва эшмәкәр булырга тели. Я хочу на самозанятость стать, хочу побольше узнать об этом, оформиться как самозанятая. Я люблю рисовать больше, люблю лицом заниматься.
Визаж, макияж люблю. Может, татуировки, даже татуаж, визаж. То есть все, что связано. Вот аквагримом занимаюсь. Бүгінгі күнде мәшғүллік үзәгінде 4200 вакансия бар. Эшсезлек сыйфатында 1224 кеше исәпләнә. Татарстанның башка моны шәһәрләре белән чагыштырганда Яр-Чаллыда эшсезлек дәрәҗәсе иң түбән күрсәткечне 0,4% тәшкил итә. Мәшғүллек үзәгендә мәгълүматлар базасында эшче һөнәрләргә сорау күп. Наибольший спрос на квалифицированных рабочих вызывают слесари, водители, электромонтеры, электрогазосварщики. Среди специалистов и служащих остается спрос на врачей различных специализаций, инженеров, медицинских сестер и других. Самыми высокооплачиваемыми вакансиями стали должности менеджера по продажам, врача-педиатра, слесаря по сборке металлоконструкций. 2019 елда мәшғүллек үзәге 4600 кешене эшкә урнаштырган. Моннан тыш Чаллыда яшәүче 5000 кеше 100 миллион сумга якын һөнәри белем алган. Демография милли проекты кысаларында мәшгульлек хезмәтендә 2 федераль проект тормышка ашырыла. Аның берсе өлкән буын өчен исәпләнгән, икенчесе 3 яшькә кадәрге балалары булган хатын-кызларның мәшгульлегенә булышлык итүне күздә тота. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Тантаналар сарайында исем кушу тантанасы узды. Чаллыда егизәк балалары туган 4 гаилә туу турында таныклык алды. Чарада шәһәр мэры Наил Мәһдиев дә катнашты. Егизәкләргә нинди исемнәр куштылар? Эльвина Андрова сөйләр. Бала туу ул һәр вакыт шатлык диетениләр. Язмыш Вадим һәм Юлия Воробьевларны икеләтә бүләкләде. Бу чарага алар гаиләсе улы Макар һәм кызы София белән килгән. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, игезәкләрне тәрбияләү җиңел түгел. Тышкы охшашлыкларына карамастан, һәрберсенең үз характеры. Абсолютно разные. То есть, да, хоть они и двойни, но дети абсолютно и по характеру разные, и по режиму, скажем так, абсолютно разные. Не в 2 раза, наверное, а в раз в 10 тяжелее, чем с одним ребенком. Один не успевает успокоиться, тут же второй начинает. Ну, а так, конечно, это просто огромное счастье. Тантаналар сарайында игезәк сабылары туган 4 гаиләне кутладылар. Аларның икесендә бу беренче балалар, тагын берсендә икенче һәм өченче балалар, 5нче һәм 6нчы бала булып туган гаилә дә бар иде. Наил Мәһдиев әтиәниләрне тәбрикләде һәм туу турында таныклык тапшырды. Пусть это большое счастье будет в ваших семьях. Любите своих детей, уважайте своих детей. Я думаю, такими же хорошими чувствами через определенное количество лет они будут обращаться и с вами. Шәһәрдәшләр өчен концерт программасы әзерләделәр. Туган балаларны Даниэль, Султан, Сәйдә, София, Макар, Сабина һәм Самир дип атаганнар. Мы вообще не ожидали. Очень хорошие впечатления. Спасибо огромное всем. Все хорошо получилось. Неожиданно было так прям. Спасибо. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдә традиционный мэр чыршысы бәйрәмнәре старт алды. Аларның өчесе орган залында узды. Яңа чыршысына ихтимагы оешмалар активистлары, Республика бөтен Россия ярышлары җиңүчеләре һәм призерлары чакырылган иде. Укучыларга Кор патша бикәсе мюзиклын күрсәттеләр. Мэр чыршыларында барлыгы 6300 бала катнашачак. Алары яңа ел тамашасын караячак һәм татлы бүләкләр алачаклар. Орган залыннан тыш мэр чыршысы бәйрәмнәре Мастеровые театрында, КамАЗ мәдәният сарайында һәм Татар драма театрында узачак. Соңгы тамашаны укучылар 27 декабрьдә күрәчәк. Это было восхитительно, потому что для детей вот такие представления, они нужны. Это очень красочно, и сказка получилась волшебной. Молодцы дети. Мне понравилась Герда, и сказка называлась «Снежная королева», и мне это очень понравилось. Бу сезгә ихрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минеральная вода лечебно-оздоровительной местности Тарханская. Дар родного края. Тарханская. Единственная лечебно-оздоровительная местность Республики Татарстан. Магазин «Стройфорум» поздравляет с Новым годом и объявляет новогоднюю распродажу. Только до конца года скидки 20% на мебель для ванной и 15% на пластиковые панели. «Стройфорум». 40 лет победы 90/2.
Сеть центров красоты «Ларкон». Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш «Ларкон». 76 00 11.